Быйыл бүйік композитор Рүстем Яхинның туына 100 ел толды. Шул оңайдан республикабызда бик көп шаралар үткәрелә. Рүстем Яхин мирасын саклап килгән татар китабы йортында 23 сентябрь көнне бүйік композитор, пианист, педагог, РСФСРның атказанган сәнгать эшлеклесе СССРның халык артисты Рүстем Яхин истәлегенә багышланган иҗади кичә һәм күңелдә һаман яз дип исемләнгән концерт узды. Кичә дәвамында РСФСРның халык артисты Эмиль Җәләлетдинов, халыкара конкурслар лауреаты Ильяс Камал, концертмейстер Зөлфия Ибрахимова, халыкара конкурслар лауреаты концертмейстер Айгөл Зайнуллина башкаруында Рөстәм Яхин әсәрләре яңгырады. Килгән кунаклар арасында Рөстәм Яхин исемендәге музыкаль мәктәп укучылары да бар иде. Кичәдә Рөстәм Яхинның ноталар җыентыгын әзерләп бастыручылардан булган Болгарлар мирасы Казан продюсерлык компаниясе вәкилләре катнашты. Рөстәм Яхин турында истәлекләр укылды. Яхинның 100 еллыгына багышлап оештырылган тагын бер истәлек кичәсе, очрашулар кичәсе. Без инде яңадан аның шушы мәшһүр музыкасы белән очрашырга теләдек. Һәм үзебезгә кунаклар чакырдык һәм әлбәттә инде менә бирегә килгән безнең шушы татар китабы йортында яңгыраячак шушы классик музыка, Яхин музыкасы әлбәттә ул безнең шушы йорттагы күңелле кичәләрнең берсе. Мы благодарим сотрудников музея Шәриф Камал. Шарага чакырулары өчен Шәриф Камал музее хезмәткәрләренә рәхмәт белдерәбез. Бик композиторыбызның туына 100 ел тулды. Без аның 90 еллыгына да чаралар үткәргән идек. Безнең компания иҗади очрашуны беренче тапкыр үткәрде. Без Рөстәм Яхинның проектлары белән шөгыльләнәбез. Беренче чиратта аның хыялын тормышка ашырдык. Ул үзенең музыкасын бөтен Советлар Союзы уйнасын дип хыялланды. Без ноталар бастыру белән шөгыльләндек. Әлегә кадәр шөгыльләнәбез. Төгәлләнмәгән эшләр дә бар. Рөстәм Яхин безнең милли горурлык. Мин дөнья дәрәҗәсендә башка композиторны белмим. Аның музыкасын күбрәк уйнарга, күбрәк популярлаштырырга, шуңа күрә балаларга классик музыкага карата мәхәббәт уятырга кирәк.